Як башкалабызның Петербург, синнән матур шәһәр дөньяда юк. Бөек һәм иң күркәм ул һичшиксез, монда килеп каласың син сүзсез. Син тылсымлы, серле дә тарихи, һәм шул ук вакытта бераз рухи. Гүзәллегең бик тә илаһи, илһам таба алламында даһи. Нева буе ак төннәр, безнеке дә шәп көннәр. Күперләр һәм утраулар, елгалар һәм каналлар. Нева буе ак төннәр, безнеке дә шәп көннәр. Күперләр һәм утраулар, елгалар һәм каналлар. Сарай мәйданында бар Эрмитаж, Исаак соборында уйный кояш. Адмиралтействоның үткенече, миңа да шәһәр ел монда кайтчы. Татар тыкрыгы Казан урамы, Казан соборы Казан утравы. Яшәгән Пушкин һәм булган Тукай,